1920 елга кадәр Сембер губернасына кергән хәзерге Чүпрәле районындагы Зурчынлы халык телендә аны ярамай дип тә йөртәләр. Ульян шәһәреннән нибары 60 чакрымда урнашкан. Шуңа күрә элек-электән һәр төрле хуҗалык, көнкүрешләре, сәүдә эшләре дә бар тик Ульян шәһәре алып барылган. Ике төбәк арасындагы бу элемтәләр һәм үзара хезмәттәшлек әле бүгендә уңышлы гына дәвам итә. Чүпрәлеләрнең байтагы Ульяновскида яши һәм эшли. Үткен һәм тырышлары хәтта күрше кырларында иген-игә мал-туар асрый. Зурчынлыдан Равил Бикчуров шуларның берсе. 90нчы еллардагы болганчык бер чорда Равил әби-бабалары, әти-әниләре яшәгән һәм шунда җирләнгән авыл юкка чыкмасын, кешеләре эшле һәм икмәкле булсын дип колхозлар таралганла Зурчынлыда крестьян фермер хуҗалыгы оештыра. Һәм беренче эшләрнең иң мөһим итеп авыл кырындагы чишмәлекләрне чистартып, су саклагыч төзүне үзенә максат итеп куя. Равил Бикчуров Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгының байтак кына программаларында керә. Ике плотина ясадык. Менә безнең республиканың башлыкларына, президентка, аннан соң правительствога рәхмәт, Минсельхозга, 50 миллионлык программага кертеп безне менә и ике плотина төзедек инде. Равил байтак кына авылдашларының пай җирләрен арендага ала, кайберләре үз җир кишәрекләрен сатып та бирә. Эшләү өчен җир җитмәгәнлектән ул моннан берничә ел элек күрше Ульян өлкәсенең Чынлы районындагы 500 гектар җирен ала. Хәзер еллар буе эшкәртелмәгән басуларда кабат иген үсә. Быел яңгырсыз коры ел булса да, заманча эшкәртелгән һәм сугарылган кайбер кырларда 50 центнердан да артык иген чыга. Мелиорацияның файдасы бик зур. Менә быел bir таммада дисәк дөрес булмас инде, засуха булды инде бездә. Чыгыс объявили по району. Ну, менә бу мелиорацияның файдасы программалар эшләү республикага бик зур и хуҗалыкларга бик зур экономический поддержка, файда китерә инде. Безнең монда 5 агрегат, Казанка агрегаты 5 агрегат, 2 плотина, 500 мең нигә кубка. Югары уңыш алу өчен еллар дәвамында кулланылган техниканы вакытында яңартырга, заманчаларын алырга кирәк. Узган елны әлеге хуҗалык 50 миллион сумлык яңа техника алган. Быел тагын 35 миллион сум акча тотканнар. Механизаторларда хәзерге техникада эш майлаган кебек бара диләр. Пассивный пускался, очень башкатылып итенде бар. Кондиционер бар, радиосы бар. Эшләргә җиңел, рульләр җиңел, бөтен эше нормальный. 14 ел киста эшләдем. Хармони бу комбайнда 10 ел инде, менә 10 сезон эшлим. Равиловый үзенә КФК Бикчуровка алды да, шунда сразу 2 комбайн, 2 эшлибез инде 10 ел. Сер түгел, һәр кем тырышып эшләгәч, аның акчасында санарга ярата. Тәҗрибәле фермер Равил Бикчуров ике арадагы алып сатарларга урын калдырмас өчен кыйммәт булса да андыр табагына иген чистарткыч һәм иген киптерү җайланмалары алып куйган. Бер ашлык киптергеч кенә дә хуҗалыкка 22 миллион сумга төшкән. Киптермичә кенә зернобавыйларны затсаң, элеваторда бик күп сушка өчен акча алалар, анда үзеңә икмәк тапшырган өчен копейка гына кала инде. Шуңа күрә аның киптереп тапшырудан да файдасы яхшырак юлы юктыр дип уйлыйм мин. Көнбагышны 2 мәртәбә бәясе арта. Менә 3нче ел көнбагышны саттык без 22 сум 50 тиеннән саткан идек. 25 сумга менданнан соң, үзебездә калдырып киптереп сатканнан соң biz 50 сумга саттык аны. Техника кыйммәт иген бәясе бик арзан булса да, авыл кешесе сер бирми. Россия Федерациясында халыкны җитәрлек, даже чит илгә чыгарып сатырлык продукцияны фермерлар үзләре генә җитештерә ала. Фермерлар җитештергән продукцияның качествосы бердән әйбәт. Үзенә дип эшли, агрохолдинглар, алар менә бүгенге көн белән генә эшләр алар. Прибыльне бүген күбрәк алырга, хоп иттерергә, аннарсын шуннан дәүләттән күп субсидия алырга, авылның инфраструктурасын алар, халыкка, авылга, халыкның инфраструктурасына бернинди внимание бирмиләр алар. Бүгенге көндә Бикчуров крестьян хуҗалыгы башлыча игенчелек белән шөгыльләнә. Башаклы культуралардан тыш 400 гектарда шикәр чыгындырда үстерә. Быел кырлы ел була карамастан поливной агрегатлар эшли, Казанка җиделәр. Шулар ярдәмендә сиптереп, уңышны күбрәк тырышабыз инде. Сипмә кырларда кичкенә кишер шикелле. Равил булганна канагать булып кол кушырып утыра торган татар түгел. Бүген ул авыл янындагы сугыштан соң утыртылган алмагач бакчасын яңарту эшенә кирешкән. 60-70 ел элек утырткан карт алмагачларны казып алып, 40 гектар мәйданда яңа сортлы җиләк җимеш агачлары утыртырга уйлый. Су сибәр өчен ясалма күлдә казыта. Монда плотина була, капельное орошение, 5 гектар малина, 5 гектар смородина, 2 гектар Виктория, калганнары 3 төрле сорт
алмагачы була. Күп еллык хезмәт һәм тормыш тәҗрибәсе булган Равил Бикчуровның үз яшәү рәвеше бар. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр олы яшьтәге кешеләр, шулай бит. Шуңа күрә күп йөрергә кирәк, иртә торырга кирәк, соң ятырга кирәк, эшләргә кирәк, и тырышып эшләргә кирәк. Көн үтсенгә генә йөргән кеше ул бер качанда аның мәрхәмәте дә булмый, уңышы да булмый, аның яше дә булмый. Чүпрәле районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Татарлар.